Вам понравится. Достар, барыңызға қайырлы күндер. Менің артымда енді шыршы, өзіңіз көресіз, барыңызда келесі яңа еллар белән. Миннән инде яңа елга, ул инде яңа елга хәтле керәчәк бер сюрпризым булыр сезгә. Күптәннән клип төшермәгән идек. Инде яңа елга, яңа ел бәйрәмнәренә сезгә бер эчтәлекле матур клип төшерәбез. Кеше мөнәсәбәте турында бик эчтәлекле, тирән мәгънәле җыр килеп чыкты. Инде ул җырга клип ясарга булдык. Сезгә ошар дип уйлыйм. Потому что элек безгә яңа елны каршы алу кызык иде. Без аны көтеп аладыр идек. Дети как-то относятся к нему. Да? Сәлам дуслар. Без бүген Альберт Бөлеуленең Качышлы Универ дигән җырына клип төшерәбез. Инде сәгать безнең кичке 9. Ялгышмасам без инде обедтан соң башладык. Инде 6-7 сәгать буе без төшерәбез. Минем уйлавымча бик шәп клип килеп чыгачак. Процесс съемки идет. У всех уже стоит. О, идеально, вот шлайф. Тут еще не поехали. Мы не виноваты. Нет, Обратите на это внимание после клипа. мы ретро-твиттер поставили. Қолы үзілсе, ол тағы да қызығырақ болады. Қолсыз жүгіріп берсе қоршақ. И поехали. Обновление интересно, 90-й год. Да, конечно, давай нам для этого и салат. Ой, да, Новый год классный. Там нема? Eğlendirme. Современные дети. Не кусай. Нормальный, самый раз. İsmim Nişek. Абайна қара. И пошли без. Еще раз прижимаешь к себе и прижимай. İkinci gün İkinci gün түгел инде, икенче көн генә әле кичә дә төшердек. Я ошибся. Я могу один раз ошибиться. Бу өченче көн була инде. Алла бир салат ләсә, бүген төшереп бетерәбез. Шул яңа җыр рубрикасына ясап бетерергә, җиткерергә, Алла бирсә, тиешбез. Больше вам. Я остановлю, в правую сторону. Ну, мне сказали, вот, ну, как бы, я Ты же тоже сохраняешь делаешь колено. Yola kalmadı күңелінің түрініден Yola kaybetligi köplerinin yüzünüden Satıldık yaşırıp yüreknin saflığın Karaldık dünyanı taratıp aklığın Dünyаны таратып аклыгын